Allahu Akbar, Allahu Akbar. Һорау биргәндәр 40 Ясин турасында һәм гомумән мәрхүмнәр үлеләр өчен Коръән уку. Был һорауга җавап биргәнек, тагы өстәп әйтәйек. Беренчедән 40 Ясин турасында Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейһи ва сәллям килгән бернинди дә дөрес, сахих хәдис юк, бернинди дә хәбәр юк. 40 Ясин укыгыз дигән. Коръәнне гомумән дөйм алганда, моны үлеләргә савабы язылһын дип әгәр кемдер укый икән, был яраймы, юкмы? Тигән һорауга галимдар төрлесе җавап биргән. Бер төркем әйткән, юк, без Коръәнне үзебез өчен генә укыйбыз, үзебезгә савап булһын өчен. Кемдер әйткән, әгәр теге шундый ният менән укый икән кеше, үлеләргә савабы күссен дип, был ярай дигәннәр. Кем нинди мәзһәбте һайлай, был уның ихтыярында. Әгәр күңелегезгә шулай яткан икән, һез теге үлеп калган ата-әсәгез өчен яки тугандарыгыз өчен кыскаһы ниндидер якын мәрхүм өчен укырга теләйһегез икән, укыгыз, укый алаһыз, ләкин билдәле генә көндәрдә яки билдәле генә сүрәләрдә сикләнергә тиеш түгелһегез. Менә шулай кыскаса был җавап. Төплерәк өйрәнер өчен аерым мөхадараларны, аерым мәкаләләрне һәм язмаларны карарга кирәк.